ел. Сіздің қоршығызда 2016-да популяр болған 15 жыршы. Олар нинди? Бүгінгі күнде біз нәқтеміне шул сұрауға жауап табарға тырышырбыз. Бұл музыкал қоймақ тапшыруы сіздің білен мен Назлыгүл Сынгатова. Бұл анада хит паратына Ландыш Нигмаджанова ашып жібері. Ландыш алға планар құрса да, бүгінгі күн білен яшайып. Шуңа көре карьерасының қойаққа үсеш аласын, өзінің 20 елдан қойсы индустрияда қойнашасын тәғайын әйті алмай. Біз ұшыратыбызда Ландыш Нигмаджановына тыңлый ғалі. Ярата-яратмай композициясы сіздің экранларда. Төртінші орыннан Ирке стартала. Ол бүгін бізге премьера тәқдим ете үрі яңа клип. Көплер радиодан ишетіп, сондуғашым жырын инде яратып та өлгіргенлерді. Хәзір менә видеосы да бар. Ирке клип төшерә башлар алдынан видео яшьләр стилендә булачак, мин экстравагант образда булачакмы дип интрига тудырган идем. Нәтиҗәне карар вакыт җитте. 14нче урын Ирке Сондугачым. Сандугач тау тирәгендә
açıp elle aşıp sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda sandıgaştay min muğlanam sen suyeglim koylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda aylarda sandıgaşım dalarda müner idim aylarga aylarga seni ketip yana yere koylarda sen koylarda sen koylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda sandıgaştay min muğlanam sen suyeglim koylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda aylarda Kışım sayri özde yürek uylarım senin hakta senin hakta seni ketem koyt yanıma kalma bağrım sen yatqa sen kalma sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda sandıgaştay min muğlanam sen suyeglim koylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda sandıgaşım dallarda gözlerim gel aylarda aylarda Лилия Хайруллина 20 елдан соң да үзен сәхнәдә күрә. Сайлаган юлын дәвам итеп, яңа һөнәрләр дә үзләштерергә тели. Мәсәлән, бизнес белән шөгыльләнергә, яисә вокал буенча дәресләр бирергә. Шулай ук Лилияның үлеп диңгез ризыклары яратуы да ачыкланды. Шуңа да ул диңгез буенда кичкенә генә булса да йорт сатып алырга тели. Җырчының елга беренче тапкыр анда барып ял итәсе, диңгез нигъмәтләре белән тукланасы, сыйланасы килә. Инде Лилия Хайруллинаның алдагы тормышына экскурсия ясап алдык. Хәзер үзенә сүзне бирик. Очрашулар кирәк җыры. Артlarımdan yürüp Duydurdun sen Sen bitmiyor düşman Şikeli Yok gerek mi çıkma Yollarıma Yarattığın senin İkili Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Uçraşular kirek
Шулар кирәк дип әйтәсең, канаса да тирән яралар. Ничек кенә үзем теләсәм дә якын булмас безнең аралар. Лилия Хайруллина очрашулар көтеп яшәгәндә, Регина Тимер Булатова 12нче урында кабатла дип кили. Регина беренче көннән үк мин популяр булачакмын дип сүрән салган кеше. Шуңа да 20 елдан соң ул үзен танылган гына түгел, ә мега популяр җырчы итеп үз алдына китерә. Бик күп клиплар төшерергә, һәр көн игътибар, һәр көн сольный концертлар бирергә тели. Яшь җырчыга бу гына да аз тоела. Ул дөнья буенча сәяхәт итеп, гастрольләр белән йөрергә дә тели. Менә шундый хыяллар белән Регина Тимер Булатова яши, ә хәзер инде сүзне үзенә бирик һәм җырын тыңлап үтик әле. Син булганда җырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышып гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар яратам диюең җанны назлы кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар яратам диюең җанны назлы кабатлар. Елмаясың мине күрү белән инде бит. Сине сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәстә идем янымнан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар яратам диюең җанны назлы кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар яратам диюең җанны назлы кабатлар. Дилия өчен беренче урында гаилә икәне әллә каян сизелә. Ул якын кешеләр турында һәр вакытта да айрыша игътибар һәм наз белән сөйли. Дилия инде кияүдә, шуңа да хыяллары зур һәм тату гаилә тирәсендә әйләнә. Планнарында минимум 2 бала, малай һәм кыз. Гаиләсе һәм дуслары белән ял итер өчен зур коттедж. Географияны Россия белән генә чикләми, чит илдә дә йортлары булсын иде дип тели Дилия. Иҗатка килгәндә, мәгәен музыка белән шөгыльләнермен, башка өлкәдә дә үземне сынармын дип уртаклашты 11нче позициядәге Дилия Әхмәтшина. Тыңлыйбыз үзен. Татлы хисләр бизәделәр көннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр дие мин юрадым.
Популярлар унлаган индива ашып җибәрә. Индива тормышның яшен тизлегендә үзгәрүен яхшы аңлый. Шуңа күрә һәрбер сезон уйлап әйтә. Үз тормышына фаразлар ясарга да курыкмый. 20 елдан соң индива слышалыгыз, режиссер булачак. Әйе, бүгенге көндә популяр җырчы үзен микрофон белән түгел, телевидение һәм театр өлкәсендә күрә. Индива зур шоу һәм телепроект режиссеры булырга, башы белән оештыру эшләренә чумарга уйлый. Әфәрин, кыюларга уңыш юлдаш булалар. Булыр. Индива барысы да булыр, Алла боерса. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән, әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле затиләр, ышану кыен моңа, әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Бу бит коммуналь фатир күршеләре. Иркә 5 баласын үстерә. Илдар Ахматов сөйеркәсен яшерә. Ландыш Нигъматҗанова подъезд идәнен юа. Венера Ганиева митинг оештыра. Артур Марат, Расим Исамов, Эльмира Сулейманова һәм башкалар бергәләшеп килешеп президентка хат яза. Президент давай, фатир давай. Театраль солянкага рәхим итегез. 23 сентябрь. Филармония 297 43 77. 6+. Җәйнең иң кайнар хитларын популяр җырчылар башкара. Бу яңа сезон. Бу зур татарча солянка. Иркә Мөнир Рахмаев, Әлфинә Әзгамова, Ришат Ахматов, Илсия Бадретдинова, Ландыш Халида Бигичева, Хәмдүнә Тимергалиева, Фирдәүс Ямаев һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 29 сентябрь, Уникс 297 43 77. Концертның генераль спонсоры Зенит банк группасына кіруші Дивон кредит акционерлық банка. Яршаллы мейдан қаршы ал! Нихаят күптен күтілген тамаша! Зур концерт күзгі солянка! Танылған жыршылар, популяр жырлар! 9 сентябрь! Килми қалма! Син мында булырға тиеш! 6+. Шундый гади һәм эчкерсез булган өчен Руслан Кериметдиновны хөрмәт итми булмый. 20 елдан соң үзеңне ничек күрәсең дигән сорауга ул Ходай ничек язган инде, иң мөһиме сәламәтлек дип. Шуңа да зур планнар белән янып киеп йөрсә дә, уртаклашырга ашыкмый. Руслан җырлавын дәвам итәчәк һәм инде адымнарын ныгыгач хәйриячелек белән шөгыльләнәчәк икән. Мәхәббәткә сусап йөргән яшьлек тагында, көтмәгәндә син очрадың урам чатында. Үземдә сизмәстән кинәт сиңа тартылдым, йөрәгем чыгардай булып ярсып атылды. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым.
bir gün köbek sizilmedi de Bengi aşık sina hamın şol gündegidey Eytirsinle bugün gene körüp tanışkan Eytirsinle bugün gene canlar kavuşkan Gözlerinden halab almadım Süzülerini yutup tuğladım Sine gire her şey uyuladım Sine gire söyüp duymadım Жырчыларның планнары белән танышып, фантазияле беле осталыкларында күзәтеп, 8нче урынга килеп җиттек. Биредә София такмаклары белән Алина Әхмәтшина. Яшь башкаручыга музыкаль фразалар ясарга иртәрәк микән, үзенең кайсы амплуада буласын Алина әйтә алмый. Шуңа иң яхшысы без аны җырлатыйк. Алина Әхмәтшина, София такмаклары. Елдан Эльмира Нәгыймовның нинди булуын беләсегез киләме? Алайса тыңлагыз. 2036 ел. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Эльмира Нәгыймова җырлый. Концерттан соң 15 сантиметрлы үкчәле туфлиларын салып тормый гына эшләре буенча йөгерә. Эльмира бит атаклы бизнес-вумен. Аның кул астында йөзләгән кеше эшли. Ә үзе ул тормыш иптәше, балалары, оныклары белән 2 этажлы коттеджда яши. Менә шулай дип сөйләде безгә Эльмира Нәгыймова. Әйтмәмендә сиңа соң бул диеп, үз-үземә урын таба алмыйм. Килми шул килми китәселәр, янымда да ләкин кала алмыйм. Кавышулар вәгъдә итә алмам, тик синсез дә ничек яшәргә? Тилемерепле үтә гомерләрем, бердән-берен диеп дәшәргә. Кавышулар вәгъдә итә алмам, тик синсез дә ничек яшәргә? Тилемерепле үтә гомерләрем, бердән-берен диеп дәшәргә. Uzatасыңын да күрмәди, тәрәзәдән карап каласың. Күңелемнең гөл түрендә йөри, сагынулым моңсу карашым.
Вәгъдә итә алмам, тик синсез дә ничек яшәргә. Тилем эрепләү үтә гомерләрем, бердән-берен диеп дәшәргә. Хәтерлисезме? Тиздән Винарис илегет тә өйләнә дигән сүз таралган иде. Туй бу елның көз аена билгеләнгән. Винарисның булачак тормыш иптәше кем икәне миңа билгеле түгел. Ә җырчы үзе балда кияү белән 2 бала алып кайту сидә эшли башлаячакбыз ди. Бүгенге көндә Винарис өчен гаилә беренче урында. Ул күп көч, энергия сарыф итеп алга барга тырыша. Ә инде 20 елдан гаиләсе белән бизнес китергән табышка яшәп, Винарис җан рәхәте өчен генә җырларга уйлый. Яратам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт Эзип алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Узган атнада ул 6-нчы иде, ә бүген бер позицияга күтәрелеп, беренче 5-леккә керде. Сүзебез барабан тавышы Ришат Фазлы Әхмәтов турында. Кем Ришатның алга таба күп кенә исемнәргә лаек булуы, популярлыкның пьедесталына менүе шик тудырмый. Моңлы халыкчан җырчы Ришат алга таба да эшләвен дәвам итсә, аның турында укырбыз, ишетербез, күрербез. Әлегә бер аңларсың әле җырын тыңлык. Минем сиңа кирәклегене бер аңларсың әле. Гомереңнең ул шырында булыр шундый мәле. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Сыңа калма,
4-нче позицияда бүген Рамил Закиров. Ул 10 елдан соң да, 20дән соң да җырчы булачагына ышана. Бар тик җыр өлкәсендә генә кайнашырга тели. Ул вакытка Татарстанның ат казанган һәм халык җырчысы исемнәре бирелә дип тә өметләнә. Ходай кушсам, тормыш иптәшем һәм кимендә 3 балабыз белән үз йортыбызда яшәячәкбез дип тә хыяллана. Хыялланып алдым, хәзер инде Рамил җырласын. Дәрт бар иде. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Синде егетләр янында без шаян йолдыз идек. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek. Синде егетләр янында без шаян йолдыз идек. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәртебез моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Синде егетләр янында без шаян йолдыз идек. Хит парадның эшлеген Илмира Сөләйманова ачып җибәрә. Илмирага бүген тимибез. Ул лаеклы, күптән көтеп алган ялында. Вакытын ире Дима һәм балалары белән Сочида Кара диңгез буенда уздыра. Җәй көнне эссе һавада, суда кыена, йөзә, чәчрәтә, уйный, шума, башы белән суны сизә. Нәкъ Тукайдагыча. Хәерле яллар. Чәчләремә кагылып үтте яз иле. Без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Ташый сулар каган улкын, кайтарып ярларына, кайтардың минем мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар саен яңарды. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Сез икәүдеп сайрый кышлар талларда, паралап сайрар өчен туганаларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда, яратабыз шуңа матур язларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда, яратабыз шуңа матур язларда. Җиңүдән бары бер адымда бүген баһадир гәүдәле бруталь ират Ринат Гыйльфанов. Аның 20 елдан нинди буласын мин күз алдыма да китерә алмыйм. Шуңа күрә үзегез фантазияләгез. Ул инде күптәннән музыкаль каймакта.
Радиода, телевидениеда без аны күрәбез, ишетәбез, ул сезгә таныш. Шуңа күрә үзегез уйлап бетергән җәмәгать. Ә без әлегә клибын карый торыйк. Күпме төнләр тәрәз төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар, пыялада сөям дигән сүзен әрнеп елый тама, яшьләр юа хыял хисләреңне син елама, hisler uynay tünge uta, tiksingine uyda tulgan күзләр, taş yürekne azap zurluk белән күрә алмыйм дигән язу бизи тәрәзәңне син елама, yazgı günde. Yalnız günde. Беренче урында безне һәр вакыт шат елмайган, балаларча шырык-шырык көлә белүче җырчы каршы ала. Кем дип уйлыйсыз? Әлфинә Әзгәмова. Ул 20 елдан соңда мин нәкъ шундый булып калачакмын дип әйтә. Образында, репертуарында әллә ни үзгәртергә теләми. Моннан тыш Әлфинә Әзгәмова бик күп, шутсыз күп оныклар тели. Булсыннар гына, Әлфинә аларны үзе белән йөртергә, гастрольләргә алып барырга да ике куллап риза икән. Yarattım, sen diye can attım, dinledim kulümün ayına. Gittin de yuvaldım, dünyama mı saldın, gönlüm zar yılı yoksuna, gönlüm zar yılı yoksuna. Şalgırlı yıllarda, adaşıp yollarda, ni kızak yürüsün şu kadar. Ümitimizden bir, ni ömür tüzen bir, tıngısal canıma bir haber, tıngısal canıma bir haber. Җырчыларның алдагы тормышлары турында картина тудырырга тырыштык. Никадәр хыялга бирелгәннәрен вакыт күрсәтер. Сез музыкаль кайма хит парадын карадыгыз. Музыкаль фронттагы яңалыкларыннан җиткердем мин, Назлы Гөлсөнгатова. Күрешкәнчегә кадәр исән сау булыгыз.